Мәхәббәт үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Тиле яшьлек ярты гомрен бирә, аның хисе белән янарга. Adi Тапташ. Мәхәббәт җырчысы, бәхет җырчысы, тормыш җырчысы, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, танылган композитор Зифа Нагаева. Иртәдән кояш чыгышы күз ачып йомган ара, балачак шул кояш кебек күренеп кенә кала, күренеп кенә кала. Яшәргә булсын кояшның төшәр юлы, шәфәк юлы, нурларында коену. Үзебез түккән кешеләрнең рәхәтләренә сыенып, саулыкларга туену. Яшәргә булсын кояшның төшәр юлы, шәфәк юлы, нурларында коену. Үзебез түккән кешеләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләрдә коену. Кояш күтәрелешләре яшьлек көннәре кебек, яндык кадерләрен белдек, туя алмадык күрен, туя алмадык күрен. Яшәргә булсын кояшның төшәр юлы, шәфәк юлы, нурларында коену. Үзебез түккән кешеләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләрдә коену. Кояш башы шында вакыт, гомер уртасы була, рәхәтләнеп яшәр чагым килеп җитте дип уйла, килеп җитте дип уйла. Яшәргә булсын кояшның төшәр юлы, шәфәк юлы, нурларында коену. Үзебез түккән кешеләрнең рәхәтләренә сыенып, саулыкларга туену. Яшәргә булсын кояшның төшәр юлы, шәфәк юлы, нурларында коену. Үзебез түккән кешеләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләрдә коену. Яшәргә булсын кояшның төшәр юлы, шәфәк юлы, нурларында коену. Үзебез түккән кешеләрнең рәхәтләренә сыенып, саулыкларга туену. Яшәргә булсын кояшның төшәр юлы, шәфәк юлы, нурларында коену. Үзебез түккән кешеләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләрдә коену. Үзебез түккән кешеләрнең рәхәтләренә сыенып, бәхетләрдә коену. Саулыкларга туену, бәхетләрдә коену. Бәхетләрдә коену. Хәерле кич, Уфа, хәерле кич, туган Башкортстаным, хәерле кич. Ничә еллар буена миңа тугры булган тамашачылар. Сәлам юлыйм, кайнар, җырлы, моңлы сәламнәремне кабул итеп алыгыз. Яшибез әле дип аталды сәламләү, җырым, чынлап та әле гомернең тәмен, тормышның ямен белеп яшәр чакларыбыз гына җитте. Яңалардан яңа җырларым белән эшләнгән бу өр-яңа программамда сезнең өчен хисләрем, сезнең өчен уйларым, сезнең өчен моңнарым тупланган. Иң мөһим темаларның берсе әнкәемә багышлап язылган бу нигә чираттагы яңа җырымны тәкъдим итәм. Эй үтте гомерләр, хәтер булып, яңалардан истәлекләргә кайта торган якларга бергә китик дуслар. Зәңгәр күлмәкләрдә әнкәем белән шайпалдырып чиләкләргә, суларга барган чакларымны хәтерләтеп кенә пәйда булган яңа җырым. Минем белән бергә әнкәйләрегезнең яшь чакларына, үзегезнең бала чакларыгызга рәхим итегез. Зәңгәр күлмәкле әнкәй.
Зәңгәр күлмәк текте әнкәй, bir иштән ике безгә. Bir булыр дип сүзе бездә, bir булыр сыры бездә. Зәңгәр күлмәкләрдә икән, кайтайдык сулардан. Еракман, әнкәй еракман, бүгенге көн шуларда. Очрамас микән әнкәй, су буйларына төшсәң. Әнкәйем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Ул да зәңгәр, мин дә зәңгәр, арлы күлмәкләр кидек. Әнкәй алдан, мин артыннан, икәү суларга йөрдек. Зәңгәр күлмәкләрдә икән, кайтайдык сулардан. Еракман, әнкәй еракман, бүгенге көн шуларда. Очрамас микән әнкәй, су буйларына төшсәң. Әнкәйем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Зәңгәр күлмәкләр киясе, bir иштән кызым белән. Кик балам, бу гомерләр әнкәйле булмый гелән. Зәңгәр күлмәкләрдә икән, кайтайдык сулардан. Еракман, әнкәй еракман, бүгенге көн шуларда. Очрамас микән әнкәй, су буйларына төшсәң. Әнкәйем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Әнкәйем зәңгәр күлмәкләр, күңелләремдә исән. Әнкәйем зәңгәр күлмәкләр, күңелләремдә исән, күңелләремдә исән. Әлеге минутларда Хәния күңел белән, жан белән, безнең белән бергә булсын. Ул ничәмә еллар шушы сәхнәләрдә сезнең каршыда басып, сезнең күңелләрне моңландырып, жаннарыгызны иркәләп торды, дуслар. Дустыма җырым Хәниягә. Хәния, Хәния, дәшми генә, сурәтеңнән елмаясың, сөйләшми генә. Җилләр булып тәрәз каксаң, тәрәзә ачам, тагын бер кат җанны өзеп
жырлайышмасам. Хәлия, сине ойлап жан күйе. Миңа шулай жеңелрәк китме дисеңме? Алып китә алмый үлем, алып китә алмый үлем синең исемеңне. Истәлеккә калды, истә калды. Күпләрне бит бу җыр әрнүләргә салды. Аерылышуны сиздем әле моңлы йөрәгең. Иртәләдең истәлек дип иртә теләдең. Хәлия, сине ойлап жан күйе. Миңа шулай жеңелрәк китме дисеңме? Алып китә алмый үлем, алып китә алмый үлем синең исемеңне. Жырың барып җитә алмаган илләр юк. Моңнар туар синең моңнарыңа тиңнәр юк. Син дөньяда яши дисәләр, син дөньяда яши диеп җилләр исәләр. Хәлия, сине ойлап жан күйе. Миңа шулай жеңелрәк китме дисеңме? Алып китә алмый үлем, алып китә алмый үлем синең исемеңне. Алып китә алмый үлем, алып китә алмый үлем синең исемеңне. София, залда София исемле оныклар бармы? Барлардыр һәр җирдә. Әйтеп торалар бик күпләр. Һәрбер Софияларга гына түгел, һәрбер гаиләдә үскән. Улмы, кызмы, бәхет белән туган бала булсын. Ата-анасын сөендерер бала булсын. Кайгылары килмәсен безгә. Шулай дип алкышлагыз үзегезнең балаларыгызга. София, кызыма бүләгем булсын. Кем кызы бу, кемнең кызы? София, көн кояшы, көн йолдызы. София, ал су битләре алмасы. София, кыйгач кашлары арасы. София, карама кызы күстия. Ал күлмәген уртарында кызлар алтыс ярата. Алның алтысләре булсын алда вакытта. Кызымның бәхетләре булсын алда вакытта. Кызымның бәхетләре. Абыйсының сөенече. София, нәнәсе карт әтисенең. София, игелекле бала булсын. София, әтисе әнисенә. София, карама кызы күстия. Ал күлмәген уртарында кызлар алтыс ярата. Алның алтысләре булсын алда вакытта. Кызымның бәхетләре булсын алда вакытта. Кызымның бәхетләре.
Айларга җитәрсең, София, София. Ак күлмәкләр киярсең, София, София. Матур кыз дия, София, София. Егетләрдә янар кияр, София, София. София, карама кызы күстия. Ал күлмәген уртарта, кызлар алтыс ярата. Алның алтысләре рәй булсын, алда, алда, алда. Кызымның бәхетләре булсын, алда, алда, алда. Кызымның бәхетләре. София, София. София. София, София. София, карама кызы күстия. Ал күлмәген уртарта, кызлар алтыс ярата. Алның алтысләре рәй булсын, алда, алда, алда. Кызымның бәхетләре булсын, алда, алда, алда. Кызымның бәхетләре. Шатлык телим, бәхет телим, кызым сиңа, София. Матур кыз дия, кызым сиңа, София. София, София. София. София, София. Халық сүйін бик көп еллар давамында яулап келген популяр композитор Зифа Нагаева. Иң зур бәхет шундадыр ки. Рәхмәт улым. Син буларның икесенә иң зурысы үрнәк. Менә тагын берсе. Улларыма рәхмәт. Булар бик байыдылар хәзер. Менә бит ул, менә күз тимәсен дип кенә күрсәтик әле. Бер кул чаптырып килик әле, бер кул чаптырып килик. Менә шулай. Приветик скажи, кылым. Привет, привет, әйт. Привет. Привет, әйт. Привет. Рәхмәт, рәхмәт балалар. Рәхмәт. Шәшәкләрне мине Гали абый алабыз инде. Балаларны матур итеп узатабыз. Зур рәхмәт. Алкышлар минем балаларга гына түгел. Әйдә узатып куябыз сезне. Әйдәгез. Әйдәгез киттек. Алкышларга төренеп кайтып киттек. Әйдәгез. Исән саугына кайтып җитегез дияргә инде буларга. Пока-пока кызым, пока. Нәнә эшли пока. Демәк, Зифа апа бүген инде гашыклар көне. Шулың айда инде сезне һәм яраткан тамашачыларыбызны бу бәйрәм белән чын күңелдән тәбрикләп аралашуыбызны дәвам итик. Бәйрәм белән, гашыклар көне белән! Шынлап та, мине Гали, шундый матур көн, ихлас, җырларым гына бәйрәм итмәсен. Халык күңеле, тамашачы күңеле бүген бәйрәм итеп кайтсын. Безнең синең белән аралашулар концертны алып барганда тик җырланган җырлар белән кушылып китеп, мәхәббәт сүзләре, сөю хисләре, гашык булу серләре белән уралып кына барсын әле дустым. Шулай бит? Мине Гали, менә әйтергә кирәк, бу бит инде бик күптәнге бәйрәм. Син беләсеңме аның тарихын? Беләләр микән тарихын? Советлар илендә туган бала ул тарихны каян белсен инде? Алай булгач та әзрәк аңлатма кертеп китик. Мин Гали өчендә, белмәгән тамашачылар өчендә. Яңа эраның 3нче гасырында император Клавдий II гаиләләрнең кушылуына шик куеп указ чыгарган. Чөнки дә ил өчен, Рим өчен көрәшергә ирләр булмаячак, гаилә башлыгы булып киткәч, һәр ирнең башка вазифасы арта. Геройларша Римне якларга, сакларга егетләр калмый, дип указ чыгара. Һәм инде шул вакытта священник, христиан священник, яшерен генә яратышкан парларны ярәштерә башлый. Байтак кына вакыт аралыктан моны император сизеп кала. Һәм төрмәгә утыртып куя. Һәм инде төрмәгә утыргач та теге священник төрмә сакчысының кызына гашык була, күзе төшә, һәм инде аңа хатлар яза башлый. Беркадәр вакыт үткәч, үлем җәзасына тарттыралар. Һәм инде шул вакытта соңгы хатын яраткан сөйгән ярына Валентиннан дип язып калдыра. Шул көннән башлап Валентинкалар, матур-матур йөрәк сурәтләре ил буйлап йөреп тора. Бу көнне хөрмәтле тамашачылар да белә торгандыр. Англиядә,
Америкада, бик күп илләрдә хатын кызларга һәр берсенә чәчәкләр бүләк итә башлыйлар. Алай гына да түгел әле, татарчада бар икән аның тарихы. Белмисезме, тамашачылар? Татарчада бар икән. Татарчада бар икән. Бу изге вәли көне дип аталып киткән. Кемдер инде шундый тәрҗемә ясаган, теләк булдыргандыр инде. Юкка гына түгел икән бу. Изге вәли көне бүгенге көн. Ике вәли баласы тамаша алып бара торган көн белән кәнсәләр тарафыннан әллә кашан язып куелган булган. Чөнки Минегали Валиевич белән Зифа Валиевна бүген программаны алып барачак. Юкка гына түгелдер бу, хөрмәтле тамашачылар. Менә инде хәзер белгәнсеңдер дип уйлыйм. Хәзер инде сәхнәне иң яраткан бәхетле параларга калдырыйк. Зәйнәп Фәрхетдинова, Сөйкемле пар, мәхәббәтле җырлары белән күпме халыкны парлап, гашык иткән җаннар. Син әйткәндәй Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов сәхнәдә. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Хәерле кичәләр безгез. Утлар йотмыйм, янып шашып сөйләрдән. Караландым көмешенедер көйләрдән. Айга карап, аялданып шигырь язмыйм. Күптән ятмыйм, төннәр буе йоклыйм. Алмый, тынычландым, бәйлисен юк, түзәсен юк. Түзәлмәслек, хәлләрем юк, түзәсен юк. Тынычландым, йөрәгем бик бултыныч. Бик булай яшәүләре, бигрәк тә
Аны шулай. Барыгыз да бәхетле булыгыз. Зифа Магаева бәйрәм итә бүген. Zeynep Ferhat'ıyla Зөфәр Билалов. Yılısın duymasın Hoşulay güller Aydın'da yıldızı varla Yattıra dünler Beni düşündürür sire Serine vardır şiirler Yalan işitine ağır bulmaz Parmaklarım sırmasın Ömürüne zaya olmasın Gençler var paralarına Ömür yuvasın Sırtına başlarına uyandım Yarısı yıllar olalım Beni düşündürür sire Seni vardır şiirler Dünyalar işitine ağır bulmasın Parmaklarım sırmasın Ömürler. Boş. Hele alda dursun Mehmet Şah'ı Varlığına gülüm varsa İyilik varsa Beni düşündürür sire Seni vardır şiirler Yalan işitir ağır bulmaz Devam ederiz. Barbala. Ömür. Şulay. Ömürler zaya olmasın Gençler var paralarına Ömür yuvasın Gençler var paralarına Ömür yuvasın Ömür Barsan doğaçlarımız, bəxtli, mühabbetli, bol rəhmət dostlarım. Zeynep Ferhat'ıyla Züfer Bilalov. Ey muhabbet turunda söyley başlagan emine Zifapa cevaplı yaratı bulay bit. Cevapsız muhabbet bula. Ol indi bizningçe kontaktni или не контакт, бесконтактный буламы ol. Ничек була икән мына? Sen programının başında öğlen bir bızıklıklar bilen başlap jiberdin yani halkın aptıratıp. Sen indi bulay dep aytırga öyleysin bunu. Ubuşlar, kışaklашулар turunda. Şol indi bizning. Ey dertli bit şoşu Minigali. Minigali, tuqtali bik şapırınma. Sen bilesinmi? Ubuşken vakitta bir kişiden ikinci kişiye köpmü nerse kuşa bilesinmi? Нәрсә күчә? Tamaşaçılar bilesizmi? 9 milligram su, 0,89 milligram organik kuzenekler, 0,7 milligram may, 250 bakteriya türlü. Pamada hatın kız, özünün kıbrına 8-12 kilogram pamada aşıy.
Ирләр күпме помадашы икән? Ансын үлчәүлегә дә салырлык түгелдер мөгайында. Шуңа бу турыда белешмә әлегә юк. Ләкин дә синең белән бергә тайпылып китеп программадан кем чыгасын онытып җибәрмик. Тышы да җырлары кебек матур, күңеле дә үзе саф, шишмә кебек. Тавышы белән минем җырларымны иркәләүче гүзәлләрдән гүзәл Габидуллина. Гүзәл Габидуллина, баршагыз. Парчияләр өсте бакчабыз түрендә Шияләрдә юстым тулышып түгеле бәхетле сөюдә Шушы мәхәббәтне бүгендә тояма күкрәктә Әтием, әнием, әйтеп аңлата алмас сүзләрем бар сезгә йөрәктә Яратып туялмас, әйтеп аңлата алмас сүзләрем бар сезгә йөрәктә Хәсрәттә яшыда, шатлыкта татлыда Шияләр җимеше Яндыра салкында, яндыра ялкында Язмышның үзеше Парчиям гомере, кып-кызыл шияләр үрнәге Җылыта салкында, суыта ялкында Әтием, әнием йөрәге Җылыта салкында, суыта ялкында Әтием, әнием йөрәге Язлар сайын парлап, дөньяларны нурлап яшәрә шияләр Ак чәчәкләр атып, ак хисләр яңартып, ак күлмәк кияләр Аксыннар яшәреп, ак булып шияләр бар булып Күңел тулып назлар, килсен бик күп язлар Әтидә, әнидә бар булып Аксыннар яшәреп, ак булып шияләр бар булып Күңел тулып назлар, килсен бик күп язлар Әтидә, әнидә
Мен ұялып қына әлі метем баяғына өбішулер турында сөйлеше башлаған шуны давам етмәсін. Күрдің ме халықны ничек дәртләндереп җибәргәнбез? Без әле үбешү турында гына сөйләшәбез. Ә монда минеп нәрсә сөйлиләр, күрдеңме? Бүгенге бәйрәмнең ахыры нәрсә булып бетәр икән ул? Менә Мингали, син ашап киттеңме бу үбешү кочаклашу турында сөйләшү? Әй, миңа кайда барып җитербез? Ярый, ошаса, ул үбешүләр төрле илләрдә төрлечә икән. Ишеткәнең бармы? Кытайда, бәлки тамашачылар беләдер, битне биткә куеп үбешәләр. Мин хәзер куркам да бу турыда сөйләшергә. Шираттагы чәчкә бирүче белмим нәрсә сөйләр. Кытайда битне биткә куеп үбешәләр. Ә инде Аляскада үбешкәндә тонауга териләр икән. Тонауын миңа сузып тора бу. Эш туктатып бит инде Мингали булмый. Кара әле малай. Гаванияда исе жигит кеше ир узаманы хатын кызның тонауын каплап үбәди. Ә менә Полинезияда совсем икенче төрле. Анда примерно Галинур Мөхәррәмовичныкы кебегрәк, анда үбешкәндә бер-берсенең тешләре белән кашларын, чәчләрен тартышып тырнаштырып бетәләр ди. Белдеңме? Менә бездә татар башкортта үбешмиләр, ислам кушмай. Тукта әле, балалар ничек туа? Просто үбешми генә. Просто. Шәп икән. Ә син? Мин вообще үбешкәнем юк. Мине үбәләр. Әстәгъфирулла, әллә нәрсәләр сөйли, язылмаганнарны сөйли башлады. Менә үбешүен, кочаклашуын белмим, яңалардан гашык булырга була, әгәр дә яшь, матур гашык парларны сәхнәдә күрсәк. Бар безнең арада андыйлар. Фәрзәлия, Денис, Ибраһимовлар. Фәрзәлия, Денис, Ибраһимовлар. Уфа бәйрәм белән! Хоп, хей! Мөхәббәтсез кебек кай вакыт, салкын җилләр исеп китә арадан. Тәүбә мөхәббәтсез буламы? Үпкәм үткәч гашык буламы яңадан? Син генә бит матурым. Син берәүсең якыным. Мин үлеп сине яратам, көне төне мин бит син дип саташам. Син кусыңма син ятларга. Син ышанма гайбәтләргә. Ничек барабыз шулай итеп яратып, яшик бер-беребез өчен җан атып. Син генә бит матурым. Син берәүсең якыным. Мин үлеп сине яратам, көне төне мин бит син дип саташам. Тагында бәхет була саф мөхәббәт барында. Син бит минем кышларында, язымда, синең өчен гөлләр ата җанымында. Син генә бит матурым. Син берәүсең якыным. Мин үлеп сине яратам, көне төне мин бит син дип саташам. Син генә бит матурым. Син берәүсең якыным. Мин үлеп сине яратам, көне төне мин бит син дип саташам. Мин үлеп сине яратам, көне төне мин бит син дип саташам.
Яңалардан яңа җырлар язасы бар дип сөенәмен. Бөекләр нинди генә фикерләр әйтеп калдырмаганнар мәхәббәт, гашыйк булу турында. Ике яклы булганда гына Чын ярату, настоящая любовь. Перевод английскийга перевод итте. Love story is very I love you good. дигәндә I куйган love белмәйсең. you. I am very happy today, yes. Әстәгатыр булды. Әллә син монда английский телне белмәгән халык утыра дип беләсең. Аңлыйлар бит алар синең теләсәләрсез бакылдап торганыңны. Тагын бер биекнең әйтәсе килә фикерләренә тукталып, мәхәббәт ул бер-береңә карап тору түгел. Bir юнәлештә карап тору. Шулаймы, дуслар? Нәкъ Айгөлнең мин яңа гына язып биргән җырындагыча. Бер юнәлештә карап торып кына түгел, бер бәхетне уртак итеп яши белеп, кичтән булган парың белән, үзең сөйгән ярың белән бәхет ул. Шундадыр ул бергә уянулары, иртән уянулары. Тавышы белән шишмә шылтырауларын хәтерләткән җырлый Айгөл Шагыманова. Сулардан сулу, моңдаш дусларымның берсе Айгөл Шагыманова. Алкышлар. Әнкәй яшьләре. Йырак яшәем туган яктан яран, кагындырыр әсәйгерәк. Көндәремде ханай түлгән, кайтып китәрсен диберәк. Балам кайта дип баштарыңды, алдан бүлеп куеп һаватыма. Башка балаларга яйылганда, әсәй мине
Çeşmelerini şıltırata tavışı bilen. Aygül Sarmanıma. Mingali. Ey şeşkeler dilinde muhabbet nişik anlaşıla. Anlatılar da dostlar. Nişigeyle birisine misal edip alsak da ramaşkalar nişli de güzel kızlar. Yaratmaydı bize biz. Шулай итәс шул. Стоматология барып кергән идем. Бер стоматолог кыз бер егетнең тешен яратмый дип, бер премаляр, бер резец, бер маляр суырада ташлый. Әйтәм, нишлисез ул дигәч, ул минем бывший дигән. Şak ağladım, bik üzerine ötken bulgandır olanım, Mingali bilesingmi? Ул бит әле менә яраткан кешеләр, бер-берсенә гашык булган кешеләр, бер-берсенә охшарга да тиеш киеме кигән мәсәлән, килеш килбәтләре, кылык фигыльләре, холыклары шулаймы? Менә әле күбесе гашыклар көнендә безнең концертка килгәннәр. Кемнәрдер кунакка киткәннәр, менә бер пар гашыклар көнендә кунакка барырга әзерләнә икән. Хатыны яңа матур эшләп алган. Хәзер эшләпәне кигән дә, кызга алдына барып баскан да иренә күрсәтә икән. Җаным, минем эшләпәм матурмы? Дип әйтә. Ире Як, мен ашамай деп айтады. Хатын айтады. Сен ашасын деп эшләпәнең уртасына аракы шешәсе бастырып куям мен бит инде деп айтады. Кунактан кайтканда шул тире булада инде ул. Анда эшләпәдә кирәкми инде кайтканда, җаламбаш эшләпә белән менә шулай дип кенә. Инде җаннары белән дә ашап, әйдәләр бит яши. Ир хатын да бер-берсенә охшаш булып китә. Җырлары белән дә тиңдәш, мондаш булган дусларыбыз шулай ук Татарстаннардан көтеп алган, зарыгып көтеп алган дусларым, бик байтак гомер җырлашкан дусларым, Башкортстанның атказанган Татарстанның халык артистлары Зөлфия Җавид Шакировлар.
Keyfin evet mi? Bularını maqtıydan Eyvetler deyimdi hazır. Әлі шыты әзірекіне күннешіп те қоясың енді Татарстаннарны мақтый. Әлі сен айтта шират жетмеді. Қарали мен енді тұқтаған едім бүйіклер сізінде. Мені ғали, әлі бүйіклер арасынан біреу бұлай деп еткен. Мұхаббет ол зыш. Кім көбірек шатлық кетірі? Шатлық кетірі? Әйе? Шатлық кетірі? Ойнеге, үйрекке, бір-бірсіне. Шатлық кетірі. Кім көбірек оқша кетірі? Бұнардан жөнді сөз ештерсің енді. Енді екінші түрлісінде әйтіп қарайым әлі сиңа. Мұхаббет яралары өтірмейді, тірілтмейді мені ғали. Түзелмейді тұрған яралар деген бір бүйік. Ол таба яралары. Оқылау яралары. Шыннан да ұзаққа барашол. Енді де көңіл яраларында, тән яраларында жыр білен давалап бұла. Шулай деп жырлай сәхнеде эстрадамыздың танылған жыршысы өзекте түркімім егітлерінің бірсі Ратимир Валиев. Қаршы алыңыздар. Ратимир Валиев.
şoklar tez uzak Rahat şoklar gelen olay Yaxşı keyimden tuzak Halilişi gidip sığama Benim kaller taşa Sizning varlıklarını duyuyor Siz deyimizini becerlap durmayıp Ko'nglini aşa Muyup ko'nglini aşa Hayatır meskeler Anlamaz mülkünlerin Elle şiirde Elle gülke Almanda ömürlerin Elle şiirde Elle gülke Bulaşındı günlerin Halim işi gidip sırama Benim haller taşa Sizning varlıklarını duyuyor Siz deyimizini becerlap durmayıp Ko'nglini aşa Muyup ko'nglini aşa Halsiz olmasın hellerin Kustiyer dikşerine Yurttaşa verdir delir Ömürler semine Yurttaşa şadlıklar giysin Ömürler semine Halini çekip sırama Benim haller taşa Sizning varlıklarını duyuyor Siz deyimizini becerlap durmayıp Ko'nglini aşa Muyup ko'nglini aşa Gidip sığama Benim haller taşa Sizning varlıklarını duyuyor Siz deyimizini becerlap durmayıp Ko'nglini aşa Muyup ko'nglini aşa Hallerimiz taşa Muyup ko'nglini aşa Hürmetli tamашашылар, Ratmir сен де тыңла. Bir büyük былай деп әйткән. Мөхәббәт ул вак. Әгәр дә анда дуслык, иптәшлек, уртак кызыксынулар булмаса дигән. Менә минең мөхәббәт эре, крупный мөхәббәт. Что ты говоришь? Хатын белән уртак кызыксынуыбыз бар. Бала бар. Ә менә дуслык, иптәшлек нету. Ни өчен дип әйт хәтер. Не очень. Шулай дин, бөтенләй юк диярләр. Ана кешенең хатыны сәхнәдә әллә кем булып, тигендә төшергән камераны күреп, узак итеп чәчкә биреп торды. Син хәт бүген киткәндә Гөлҗиянга чәчкә бүләк итеп киттеңме? Әллә минем чәчкәләр арасыннан берәр чәчкә алып кайтырга уйлыйсыңмы? Обязательно карап куйдым инде. Ярар, үзем дә биреп җибәрмен. Ратмирны озаграк көттерәбез ахырсы. Ә менә Ратмир белән Гөлшат арасында уртак кызыксынулар да бар. Чөнки минем җырларым, аларның язмышлары, моңнары уртасында һәм бергә бик күп гомер җырлашып йөрибез. Димәк, дуслык та бар, иптәшлек тә бар. Яңа дуэт белән, яңа дуэт алымнары һәм сез яраткан бөртекләп җыелган бәхет җыры белән Гөлшат Арсланова. Ратмир Валиев. Yüreği tüken, yılı jirge, nazlarıma tümese.
aşıkmız yerine yürekteyim yüreğimde Məlum oldu suyu süzüle Əngəmi bitirərimə Aşıkmız yerine yürekteyim yüreğimde Məlum oldu suyu süzüle Əngəmi bitirərimə Güzelliğin oğulluqqa Birgə güzəlsəndimə Məxət elmin yolmuşuna Məxət deyəsəndimə Yaradan bir duvarız Bu ölüsüzdəginə Anlaşıb yaşıb sübətli Aşıkmız yerine yürekteyim yüreğimde Məlum oldu suyu süzüle Əngəmi bitirərimə Məlum oldu suyu süzüle Əngəmi bitirərimə Əngəmi bitirərimə Bitirərimə Sen yaşattan biz yaşattan Uşaqda Yarıya qalmağan biz dünyada Barına buldu yazmışda Yeşil yetiştirmişda Sen benim haqqa düzgənge Sen benim haqqa Yavutdan kuylar jıyılan Tomşılardan mingesi boylar Börtükler jıyılan dünyam Börtükler deyilgen şahlaq Börtükler jıyılan bərqət gəlsin Börtükler jıyılan dünyam Börtükler deyilgen şahlaq Börtükler jıyılan bərqət gəlsin Yaşlıklar var gelle oralardaÜmseklerini ezip tura havalarda Saklap kaldık sevmede Tapılamadık Yol koymadık gönüllerini Karalara Yavutlar kuylar jıyılan Tomşılardan mingesi boylar Börtükler jıyılan dünyam Börtükler deyilgen şahlaq Börtükler jıyılan bərqət gəlsin Börtükler jıyılan dünyam Börtükler deyilgen şahlaq Börtükler jıyılan bərqət gəlsin
өткенлерге өтер едім мен қаматтан шул өмірге бары сені білен дағы Күнде өткен күнлер жиылар тамшылардан еңгес тұрдылар Бүртігілер жиылған дүния бүртігілер көңілден шаттап бүртігілер жиылған бақыт Бүртігілер жиылған дүния бүртігілер көңілден шаттап бүртігілер жиылған бақыт кәйемсің Бүртігілер жиылған дүния бүртігілер көңілден шаттап бүртігілер жиылған бақыт кәйемсің Гелберге, гастрольлерде бірге, күнде бірге болған ижатташ достарым Гүлшат Арысханова, Ратмир Валиев. Зифа Нагаева. Минеғали. Тағы нелер әйтем екен сиңа, қара әлінчік ойнақлап тұра малай. Ғашықлар күнде бегірек әйбет килішлі бұл. Білесің ме, башының юғалғанын мұхаббәтті үйленгіш бегірек нектір аңлайлар енді име. Ей шул, үйленгешті бірінші секундтан оңлай башлайсың аны. Нинди қодаққа басқанны, нақ бозны, башны урна кире отыртырға очень поздно бола. Шул, қарай Зифа, әлбетте, мына сіз ғашықлар күні бүгін шотланам әлі. Өзімне мұхаббәтлі кіші деп санап тұрам мұнда. Кереклі кіші деп санайым. Бұл бек бір қалана башлады қайырлыға бұсын енді. Мына бет мұхаббәтсіз кішіні, мына мұхаббәтсіз, құрқыны іштелер. Шулай ма? Ансы шыннан да шулай, дұрыс айтасың. Мына Зифа апа қарады. Мұхаббәтті Сен меңа бір Зифа дейсің, бір Зифа апа дейсің, давай определись, слушай. Халық мені тыңлап отыра. Зифа апа. Eylenip келіп баса орнына ғой ме? Зифа апа, мына мұхаббәтте туған балалар ғана бәхетлі болады. Ансы нәқ шулай, тамашашылар да біле. Мына қадірлім, біз үйленгіш, біздің 3 балабыз болашақ деп етеді, бір қыз, бір егітке. Қоян білдің дегеш, олар пакат біздің әнилерде тұрады еді. Ey Минеғали, мұнсы беттен аның егітіні қармаққа әлектіру. Қатының балалары әлі қашан бар деген сөз шылай ма? Әміне, сен әлі қойларға кетіп бұрап қайтасың болай. Программадан тайпыларға ғана тұрасың. Әміне, Нурия Ярмұхамедова жырлаған яңа жырда шын ярату, мұхаббәт, хисләре шағылышта бар. Әлі қойларда ирақта қалған, көңілләрдә истәлекләр болып, жырлар тыңлағанда яңарып тұрған ярлар. Бәлки ул Нурия йырлан иткәнчә беренче мөхәббәттер. Ул үзе шулай теләде бу җырны йырлан итәргә. Бәлки кемнеңдер еллар үткәч тә бер-берсенә гашык булып та, ниндидер сәбәпләр белән бергә кала алмаулары булып яңгырардыр. Қоян шундый темалар табасың ул син, Зифа апа. Үзеңнең яратканнарың турында микән, безнең яратканнар турында микән бу? Яшь әле, башың яшь. Минемчә яшькә җитәле, әллә нәрсәләр уйлап таба башларсың әле дускаем. Ул гына уйлап табу түгел әле. Зөһрә Шәрифуллинага кайтыр нигез калмагач дип яздым. Икебезнең дә нигезләребез калмагач. Ә менә Нурияның икенче җыры үзенең теләге белән яздым. Зифа, әнкәй дә бар, авыл да бар, нигез генә юк инде дип. Шундый матур җырларым белән бездә бүген кунакта Халыкчан тавыш, моңлы тавыш, Нурия Ярмөхәмәтова. Нурия Ярмөхәмәтова. Minni kişilerime
Yazmış şulay var, tuttu yarlar şulay yana. Yaratlı daha yaratılmay, ömürde durmuş bara. Yaratlı daha yaratılmay, ömürde durmuş bara. Yaratlı daha yaratılmay, ömürde durmuş bara. Ömürde durmuş bara. Qaytib keləm avılıma, günlər tanıy, günlər yox. Yaşlığım qarşı yürək, avıl başlarından Üskən yerim Allah'ın idi, nigizən keyliydi. Avlıda var, enkide var, nigizgene yolinde. Uranları tigiz tigiz, uradım cidiz sigiz. Uylarda uralıp yürü, yolinde qaytır nigiz. Uylarda uralıp yürü, yolinde qaytır nigiz. Kimleri var, kimleri yok, enkeyli avulundan. İsteli katireleri, gamsız bolaş oğundan. Üskən yerim Allah'ın idi, nigizən keyliydi. Avlıda var, enkeyde var, nigizgene yolinde. Uranları tigiz tigiz, uradım cidiz sigiz. Uylarda uralıp yürü, yolinde qaytır nigiz. Uylarda uralıp yürü, yolinde qaytır nigiz. Әлі яры туғандар бар, қайтып баштыр емейсен. Шүкір етіп күлешеміз, onlar исән, біз исән. Үскән жерім Allah'ın idi, нигізен keyliydi. Авылда бар, enkeyde var, nigізгene yolinde. Uranları tigiz tigiz, uradım cidiz sigiz. Uylarda uralıp yürü, yolinde qaytır nigiz.
Бала керемет сеткен кебекте тыйылып кетесің сен малай. Енді де мөхәббәт турында сөйләшүләребезне дәвам итәбез. Мингали киләсе фикердә мөхәббәтсез булмыйк. Мөхәббәттә нәрсә дип әйттең әле син баягына миңа? Нинди фикер? Не хамар шуларны сөйлибез бит әле. Я хатын кыз турында сөйлибез хәзер менә. Юк. Менә булай. Шулай. Ирләрнең хатыннарга мөхәббәтләре, хатыннарның ирләргә мөхәббәтләре бара-бара артмый шул. Кими. Ирләрнеке тизрәк кими икән. Ишеткәнең бармы? Юк, андый ишеткән юк. Хәзер әзрәк аңлатып китәм. Мингали самолет крушенига эләккән дә диңгезгә барып төшкән дә. Ике якка утрауга ирләр бер якка, хатыннар бер якка сибелгән. Хәзер җегетләр бу якта төрле яшьтәгеләр ди, бу якта хатын-кыз төрле яшьтәгеләр. Тегеләр ирләр диңгез аша теге утрауга укталып 20 яшьлек әйтә ди. Их, җегетләр, теге якта кызлар калды. Әйдәгез йөзеп чыгабыз дип әйтә ди. Теге калганнары карап торалар ди, моны булайрак микән дигән кебек. Диңгезне йөзеп хатын-кыз янына барырга кирәк. 30 яшьлек әйтә ди. Yok. Ала yüzüp barmıyıq, başta sol yasıyıq deb aytadi. Solga oturup barabız deb aytadi. Baş işleymi. 40 yaşlık aytadi. Ey, baş qatirasiz. Azrak kutsak, o'zlari bizga taba yezib kelishaklar. 50 yaşlık butunday birdan qarab, bilasizmi narsa deb aytgan? Senga 50 to'ldi, abzay, sen shu tirada endi bik dardlanib turma. 50 yaşlık bulay degan. Ey, yo'q bilan bulashasiz bit, yigitlar. Bundan taybat kurdalar deb aytadi. Burada kulasang kulmaymi? Endi bo'ladi taqatchasini. Nima aytirsin? Bu periodlarni men bilmayman. Sen endi periodda bilasan. Men mana ikkinchi periodlarni bilaman. Mana xotin qiz eng tev otasının şundan irining so'ndan kiyovining nervasini aşır. Eskitkiş bu muhabbetning şiirine çıktı. Bu vatanını saqlovchilar gününe eybat bu mazak. Bugün tugul. Çünkü bu 50 ko'pbe erning yazmışının sağında yaşagan bir xotin qiz obrazı. Şulay tugulmi? Amina bugün biride ne haqida aytırga tiyishmiz? Endi de bizde bor shunday o'rnaklar. Yoshdan men ularni kuzatib kelgan. Ular mening ko'z oldimda parlashib, ular mening ko'z oldimda uylanishib, oila qurib, jırlab ketib, motor etib ikki qiz o'stirib, baxtning ne ekanini jirdagina tugul turmushda, yurakda tonib bilgan borlar. Leyla Rüstem Aliyev muhabbetli oila. Hayırlı kızlar. Yaşıyorlar özüne bulmağanı iş etti. Yaşığı barlap tepkili yürek bağışlarını işetti. Yaşığı barlap tepkili yürek bağışlarını işetti. Bulgana sular bulgana, tırtırlarga bulgana. Yaratkanlar birge beni, yaratkanlar sızlama. Dınlama terşin sizlerin, elleriler uylama. Mima seni var, sima beni var, huzurda kırk dünyada. Yotlar adaştırıp qarar, seni yotlarga qarama. Yot ko'zlari qarashlari kirmasinlar oraga. Yot ko'zlari qarashlari kirmasinlar oraga. Bulgana sular bulgana, tırtırlarga bulgana. Yaratkanlar birge beni, yaratkanlar sızlama. Dınlama terşin sizlerin, elleriler uylama. Mima seni var, sima beni var, bu
Яшіге болғанларға өкініме Бүгін яратылып яшіге болғанларға өкініме Болғаны солар болғаны бір тынарға болғаны Яратқанлар бірге бәні яратқанлар сызлана Тыңламақ кешін сезілерін әлі билер ойлама Миңа сені бар сиңа мені бар көзірді қыл дүнияда Жылы аққарлар болып яу үшіктірме салқынада Салқыны яңғырларыны бұл сені жанымы толы ялқынада Салқыны яңғырларыны бұл сені жанымы толы ялқынада Бұлғаны солар бұлғаны бір тынарға бұлғаны Яратқанлар бірге бәні яратқанлар сызлана Тыңламақ кешін сезілерін әлі билер ойлама Миңа сені бар сиңа мені бар көзірді қыл дүнияда Миңа сені бар сиңа мені бар көзірді қыл дүнияда Миңа сені бар сиңа мені бар көзірді қыл дүнияда Бізді қылы дүнияда Evet. Buraları. Vur, giderek eğilir. Şöbin ensir eğilir. Bu evde eğilir para ya. Konak gitip barabız, kiyindirgen balabız. Ye harman jiyılmadın, tağını sınga kolabız. Көзінсізсің керек, мотор боларға керек Шешінің біткені бідресі, бізенің бек көресі Uyurdu süzü utkası, öpkeneşti kıskası. Yaratan var nersege onlaşu, giriştir ustası. Seni oturmuş tıkkası, ne haber varında, ötte kula varında. Korkutma ikimiz de yağmurları karda. Қайда жүрдің бұл қадәр, сәғатке қарамәген Аңлатып тұрма жетті, төзімліклерім бітті Үреліп сенің yonda, мен отырсам диванда. Бәркім кетіріп бермей, еш барамысың ермей. Қойырды сүзіп ұтқасы, өкінішті қысқасы. Ярatan бар нәрсеге аңлашу, келіштір ұстасы. Сый отырмыш тұтқасы, не хәбәр барында, өтте бұла барында. Қорқытмай екеумізді де яңғырлары қарда. Мен айтам күт бүлдірме, туықта кірші күлдірме. Жоқ мен әйтем тыңладым, дұрыслық менде дәдім Мен ерлігімді итем, Әмін иқтибар күтем шығып болмай ұшына, екі көңіл ұшына. Қойырды сүзіп ұтқасы, өкінішті қысқасы. Ярatan бар нәрсеге аңлашу, келіштір ұстасы. Сый отырмыш тұтқасы, не хәбәр барында, өтте бұла барында. Қорқытмай екеумізді де яңғырлары қарда.
Зор рахмат. Зур рахмат. Өзіңізге зор рахмат. Кім не ол? Кім бірінші билетсіз кірген мәлі ол? Свитті қолыңыз қызалы. Бұл тіге Уфаның ең қайбәтшілері, заслуженный қайбәтшілері Әштура білен Мәштура қырысы. Бұлар кімсің ол? Бұлар да қайбәтшілер ме екен не? Бізде ғафила сөйлейміз міне енді? Бізден ешітселер ма? Ей, тыңласындар әйді, дүние көрмегендер түгілдер әлей ме? Шулай ма? Елекі қылып отыралар, дешмейлерді еш баса. Қаш деген Мәштура бар, Мәштеге Қаштура бар. İki әхирет көрішкенде, ғайбәт ұраннары дар, Уфа ұраннары дар, Сердиковтыға, затын пистәсіне дюмыға қатты жетеміз. Әймі сұлай ма? Башладық па? Башладық! Ей, жандар үстелі, бағын дүйоға қабар ешіндірмін кеттегі, елемін қызық бола, еле қызғаныш бола! Сарықлар сәрби сәмәйін ішкенлер бей ұрлашып, тоңғаша сәрмән күйіне ұтырғандар жырлашап әйгейін! Ей, жандар үстелі, бағын дүйоға қабар ешіндірмін кеттегі, елемін қызық бола, еле қызғаныш бола! Ғайнен қоз бәпкелерін қорғау алған, Ізлесін! Әйбәт болған! Ұран бөліп бізді шайдап жүрмәсін! Ей, жандар өтелі! Маған менде яға қабар ешендірмін еттегі! Елемін қызық бола! Еле қызғаныш бола! Фатихлар қызларын тойлап бір ұрысқа бергенлер. Дұсқайларын татарқыда Фатиха ұрысылар тойда. Тәрі бүлән еткендер ха! Аян! Ей, жандар өтелі! Маған менде яға қабар ешендірмін еттегі! Елемін қызық бола! Еле қызғаныш бола! Есірік Әхмет түнне бозға келіп түшкенде құлап. Қараңғы көл. Ақ фәріште, өлгенмін деген дұрак. Уянып кетсе. Пәтлі ақ тауық янында. Жұқлап ятады қырлап. Жандар өздері, әнесі яға қабар ешендірмін еттегі. Елемін қызық бола, еле қызғаныш бола! Әп тірейлерінің тауға қып-қызыл красный көкей солған. Көрші қызыл күркесінен дирер ауырға қолған. Шуайдан бұланы кәмді. Жандар өздері, бағын өте yola haber ешендірмін еттегі. Елемін қызық бола, еле қызғаныш бола! Фәриденің Фәриде командировкаға кеткенде. Шунан? Фәрид командировкаға кеткен, Фәриде қопыл ауырға қолғанды. Фәрид қайтқаш, бала кімнен деген? Фәриде желден деген. Дұсқайларым! Мына бір мужик бізге қорап отыра. Шит, ят гулейді екен ирлер қазір жел деп атала екен. Саған менде яға қабар ешендірмін еттегі. Елемін қызық бола, еле қызғаныш бола! Уран қоша, жез сәуе, еріншекке жүрмәсін деп бір орны кредит қамату көмек алғанды. Төлеуін төлей алмағаш бәғіркейлерін. Төлеуін төлей алмағаш барып
Хорисқа! Ха! Қора трактористқа! Ей, жылдам сәлем, тағы бізді яға қада ешеттірміз естегі. Келеге қазық бола, келе қызғаныш бола. Әхмет барған сүйеркеге. Сүйерке сүйсек сағанда паригін салып отқан. Әхмет түнлі бүрігім дейіп, сүйеркесінің паригін үйіне киіп қайтқан кейді. Қуаттыны үйге шіңкіні дейіп, шарылдап шаулып үйіне шығып қашқан. Ей, жандар, сәлем, ағын енді яға қада ешеттірміз естегі. Еліне қызық бола, елі қызғаныш бола. Мәштүрә кәрейінде ашып-ташып күйі бітті бетінде. Ғайбет саты белім анда. Әстағафирулла тәубә. Әллә біліп, әллә білмей, әллә сөйлейсің шынлап. Ошым күйі біткеніне сенің ғайбетті талап. Ей, жандар мұндәрі, тағын енді яға қада ешеттірміз естегі. Тағын енді яға қада ешеттірміз естегі. Анына сөйлелеріне кибітке барып, yozdырып, оладай керек көріп. Оқшасын керек кетірмей, кіші кісесі толап. Шондай ол, шондай. Мені шәйнеймі ол? Әстағафирулла, бір минутқа қалтырғанайым. Мені шәйнап тұрасың сен? Жоқ. Қара, ана мен халық күре. Міне мен сені бір yoğalık айтап қазір. Ас бұтап шыққан арада бір хабар ешіттің дүз қайрарам. Ана, ветеринар Зайнулла. Шынан шабаталарын кидіріп, отырлап қайтып келген. Senin bilen benim көргенini білген. Кейтан мәсти білен хаштинің мұна ұқады отқа ұқа салатырған ашпресінің инесіне тігіршіп кидіріп, ikisinin bir yolu oğuzu diger. Uy, korkunamış ben. Biz kaynadık güreşek bulmasın. Güreşekler bulmasın. Olay gıdadan tügül düzkayım. Olay gıdadan tuktamasalar, ikisinin oğuzlarını ıskırtışlar. Bozға düşürem деген. Ey Xudayım, bugün geçiydir Xudayım ki. Ey Xudayım. Of, şeytan kulağısa uğramasın, şeytan kulağısa uğramasın Xudayım. Ey de bugün geçiydir. Ey canlar müstələ. Tağın indi yağa xəbər işlettirmez istəgə. İlini qızıq bula, ili qızğanış bula. İlini qızıq bula, ili qızğanış bula. İlini qızıq bula, ili qızğanış bula. Bu çabalar bit, uşattılar bit. Uşattılar bit. Bu çapkanda nesimin işlerine girer. Televizordan kurdum. Üreterim yine. Televizordan kurdum. Buna bırak hele. Buna şulay deler. Halk ayı. Estağfurullah tövbe. Düştü. Bunu bas. İbrek. Bunu halka. Раз, два, три. Bas. Biz şeylerdik. Tığladınız. İşitmegiz, görmegiz. Bizden kemik Allah'sı var. Ufa boylap kişi şeyine birmegiz. Allah'sı var. Üskayların edem şeyine birmegiz. Ne seçip oturasınız? Barınız əzirə kişi şeyine kiriz. Şunsuz durup kalmayın bu yaptı dünyada.